Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları stüdiyada Onya Gıbadullina bugungi çıkarılışta. Farid Muhammedshin Viraji Судьбы Республика Parlament Reisinin 75 yıllık юбилейine bağışlanan kitapını təqdir ettiler. İki xalqni birləştirən uçraşu Qazanda Tatar hem Şuvaş ədibləri Rinat Haris bilen Valeri Turgay icadına bağışlanan kişi uzdu. Respublikada yazgı sanitar tartu 2 aylığa tamamlanıp kele, onun yakın şayınbaqları indi. Tataristan arbitraj sudu uyuşuğa 30 yıl buldu. Qazanda әлігі dатаны тантаналы рәвештә белгіләп өттілер. Шарада Татарстан президенті Рүстем Минниханов катнашты. Татарстанның арбитраж суды 1992 елның майында ешті. Ул эшмәкәрлек һәм башка икътисади эшчәнлек өлкәсендә гадел хөкем итүне гамәлгә ашыручы беренче инстанция суды. Рүстем Минниханов судьялар корпусы вәкилләрен бәйрәм белән котлады. За 30 лет сделано немало, но впереди всегда стоят новые задачи. Уверен, в их решении вам помогут высокий профессионализм и безукоризненное следование долгу. Farid Muhammedshin Viraji Судьбы Республика Parlament Reisinin 75 yıllık юбилейіне bağışlanan kitap әнә шулай атала. Татарстан Milli Kitapxanasында басманы тәqdir етіп болды. Документаль материалларға негізленіп yazılған kitapta Farid Muhammedshinның Токер схенәреннән үзләштергән укучыдан башлап, халыкара дәрәҗәдәге сәясәтче булып формалашуына кадәрге гаҗәеп язмышы чагылыш тапкан. Асылда китап юбилярдан тыш республиканың төзелеш һәм үсеш тарихы турында да эчтәлекле мәкаләләргә бай, ачык фотосурәтләр белән бизәлгән. Басма битләрендә Фәрит Хайрулла улы, туганнары, хезмәттәшләре, дуслары, Россия дәүләт эшлеклеләре, Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевнең, шулай ук республиканың хәзерге президенты Рөстәм Минниханов истәлекләре урын алган. Президент Фәрид Мөхәммәдшинга дуслык орденын тапшырды. Парламент рәисе Башкортстан җитәкчесе Ради Хабировтан Салават Юлаев орденын алды. Бүләкне Фәрид Мөхәммәдшинга хезмәттәше Константин Толкачев тапшырды. Волгоград өлкәсендә Сабан туйлар фестивале узды. Күрше төбәкнең меңләгән кунаклары татар мәдәнияте белән танышты. Татарстаннан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясады. Безнең башкаручылар тамашачыларны нәрсәләр белән шаккаттырды? Киләсе репортажда. Дәрле биюләр, моңлы шаян җырлар, нечкә юмор, башкару сталыгы, милли уеннар тапкырлар. Шулай ук Сабан туй фестивале ярышларында иң яхшы сыйфатларны һәм җитезлекне дә күрсәтергә кирәк. Сабан туй халык мәдәниятен, аның күпкырлы иҗатын, гасырлык традицияләрен аңлау һәм ярату өчен уникаль мөмкинлек ул. Бу Сабан туйына түгел, Россиядәге Сабан туйлар фестиваленә әйләнде. Быел беренче өлкә Сабан туйлары Әстерханның Три протока һәм Волгоградның Кече Шапура авылларында узды. Дистәләрчә мәйданчыкта өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә кызыклар күбәйде. Милли көрәш, ат узышлары, спорт манежы булган татар җирлеге тамашачыларының игътибарын аеруча җәлеп итте. Душевная атмосфера, прекрасный праздник, сам казак, очень приятные такие традиции. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгышлары бәйрәмнәрнең бизәге булды. Гастрольләр вакытында артистлар Әстерхан, Волгоград, Самара Сабан туйларында катнашты. Чыгышларны Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлады. Программа татар мирасы үрнәкләрен сәхнәдә тарихи сәхифәләр белән берләштерде. Туй музыкаль хореографик спектакле алкышларга күмелде. Татарстанлылар яраткан артистларның чыгышларын елның икенче яртысында гастрольләрдән кайтканнан соң күрә ала. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Республиканың 350 кешесен Мәскәү белгечләре тикшерә. Сәламәтлек саклау илкүләм проекты буенча Казанга мобиль диабет үзәге табиблары килде. Тикшерүне 2 атна дәвамында алдан язылып, чакыру буенча узарга мөмкин. Какие вы препараты от разжижающей кровь принимаете?
Biohimiya, gümumi qon analizi şeker derecesi. Seviye Hayrulina, yartı yıl sayın medisina tekşirini uza. Şeker diyabeti diagnozun 20 yıllık koyganlar. İnfarkttan soň şeker işara ko'tarile başlagan. Барлык ашамлыклар белән дә туклансаң, шикәр 20-гә кадәр күтәрелә, яки шуннан да югарырак. Ашамый торсаң, күкәр шикәр кими. Kardiyolog, diabetolog, oftalmolog, başka profilli bilgiçler. Diamobilde ondan artık tabip. Bir gün içinde onlar 35 pasyentini tekşir ala. Я инсулин получаю постоянно седово. Вот. Я анализы сдаем, квартал один раз я всегда общий анализ крови сдаем, сколько у меня сахар. Для меня это удобно, что они приехали именно в нашу поликлинику. Tatarstanda diyabet bilen 130 bin kişi ağrı. Planda 350 ağrını qarau. Şulay 20 yıllık tekşirilgen pasyentler de çakırılgan. Ağrının dinamikasını açıklaydılar. Обследование пациентов с сахарным диабетом, которые перенесли ковид. Без үзебезгә тагын бер бурыч куйдык. Ковид белән авырган диабетикларны тикшерү. Ковидтан соң үзлегүләр булганмы, юкмы икәнлеген карыйбыз. Бу безнең өчен принципиаль яктан мөһим. Mobil diyabet üzek proyekti 20 yıl ilk başlangan idi. Bu vakit içinde Diamobil Rusiyanın 24 tübeginde buldu. Tabipler 25 bin artık pasyentini tekşirdi. Şeker diyabetini davalau hem diagnostikası için unikal fenni bilişmeler aldılar. Proyektin uğuşu tecrübesi mobil üzekler buldurunun negizi. Jinşi şehir hastanesinde yeni proyektin ameliyat aşırı turunda kilişini imzaladılar. Создание федеральной программы по борьбе с сахарным диабетом. Şeker diyabetine karşı kuraş boyunca federal program hazırlanır. Bu bizdeki programlarga oxşar. Biz bu proyektni Tatarstanda da sınap koyacağız. Şeker diyabeti bulgan pasyentlarni 2 ay davamında tekşirerler. Onlara Diamobil şişege kite. Faris Muhammadov, Ralin Abramova, Linar Gizatullin, Tatarstan yanılıkları. Түбән Камада қорқынышсыз тәгәрмәш конкурсы узды. Юл хәрәкәте яш инспекторлары Кама артагы лагерында білімнәрін күрсәтті. Конкурста республика шәһәр районнарынан 84 оқушы катнашты. Шәхси һәм команда зачетларында иң көчлеләрне ачыкладылар. Yaş inspektorlarga 9'dan alıp 11 yaş kinəli, üç şəhərlərində, rayonlarında in kişiler. Respublika yarışlarında jüngüçlərini bilgiləv üçün 84 yaş inspektor kilgən. Обучая детей правилам безопасного поведения на дороге, сначала... Maksat onlarına yol yürü qaydələrinə jintiklə verətü, savaqdaşlarına, dostlarına, əti yəninlərinə də qaydələrinə irətülərinə irişu. Bu kiləşəkdə yollarda iminlikini saqlarga bulaşar. En yaxşı komanda Rusiya yarışlarında Tatarstan'dan oynayaqlı. Bizliklər birinci tapqır Rusiya, həm hətta Avropa çempionlarda. Bu yıl şulay ok, şəxsi həm komanda zачетlarında en yaxşılarını açıqladılar. Мы приехали, чтобы показать, как... Biz bağlarının yol hərəkəti qaydələrini ne dərəcədə bilirlərini, üzünçəlikli şartlarda dürüst qararlar kilodlarını tekşirəbiz. Üzara teoretik həm praktik bilimlər boyunca təcrübə almaşlı dərslərində ötkərəbiz. Yarışlarının bir etabı yol hərəkəti qaydələrini bilü, birinci medisina yardımın, velosipedçi könükmələrini күрсәтү. Мне нравится это изучать, потому что в будущем это мне очень хорошо пригодится, потому что я в будущем буду таким же водителем, как и остальные люди. Я когда был в школе, я очень много повторял вот эти правила, там все остальное, и я уверен в себе. Yaş inspektorlar yolda özünü tutu negizləri boyunca teoretik imtihanda uzdu. En yaxşılar Rusiya yarışlarında qatnaşa. Faris Muhammadov, Tatarstan yanılıqları. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстанның халыклар дуслыгы йортында Әйдә Шаярт фестиваленең ярым финалы булып узды. Толырак Диня Нәҗметдинова сюжетында. Әйдә Шаярт фестиваленең 3нче сезоны озагына якынлашканын командалар аеруча ярым финалда гына сизә башлады. 5 көн дәврендә командалар бик ныклап әзерләнгән. Редакторлар Гөлия Нәшәдә булып, файдалы киңәшләре белән булышкан. Менә сәхнә артында да нәсихәт биреп, дәртләндереп торалар. Тамашачылар, җан атучылар аеруча үзләренең алкышлары белән һәрбер командага көч өстәп тора. Кайбер район җан атучылары махсус плакатлар ясап алып килгән. Әйдә Шаярт фестивале башланып китте. Барысы 10 команда катнаша һәм не бары 4 команда финалга чыгачак. Тамашачыларга килгәндә барты кул чабып, клип кына утырасы кала. Киттек, карыйбыз.
Уен икелештән торды. Шаярту, мәзәкләр күрсәтү һәм импровизация. Нәтиҗәдә 10 команда арасына финалга бар тик 4 команда чыга. Тик бу ярым финал башкаларыннан бераз аерылып тора. Чөнки финалда 6 команда калды. Катнашучылар төрле районнардан һәм төбәкләрдән килгәннәр. Беренче уенны Орча педагогия киләтеннән Кышыткан КВН командасы тамамлады. Илнас, ни өчен сез Кышыткан? Чөнки без язның иң беренче чәчәге, иң файдалы чәчәге һәм бездән тәмле ашлар пешерәләр. Әле генә сез чыгыш ясадыгыз һәм сезгә 5 елмая торган смайл куйдылар. Ничек сезгә? Дөресен әйткәндә, без моны көткән идек. Көткән идек. Шуңа әзерләндек. Шуны алыр өчен. Димәк, сез финалда. Шулай дип өметләнәбез. Белгәнемчә бит әле импровизация өлеше бар. Сез әзерме? Һәр вакытта әзер. Барыгызның да кечкенә чагында кушылган электропостукка телен тидереп караганы бардыр. Юкмы? Яра, киләсенә туры күшәбез. Уенны тәҗрибәле жюри әгъзалары бәяләде. Һәрбер команда чыгыш ясап бетергәч, 5 жюри әгъзасы моңсу яки елмая торган смайл күтәрергә тиеш. Нәтиҗәдә беренче уенның азагында барлык командаларда 5 елмая торган смайлга ия булды. Шулай ук бәя бирүчеләр файдалы киңәшләр белән дә уртаклаштылар. Әйдә шаярт 3нче тапкыр үткәрелсә дә, беренче тапкыр катнашкан командалар да бар. Аларның арасында Чаллыдан Чылны бройлер командасы. Бу әлбәттә безнең коллектив эш, безнең редакторыбыз да бар. Ул безгә мәзәкләр яза, аның белән бергә эшләп без аларны җиренә җиткерәбез һәм зур рәхмәт әйтәсебез килә профсоюзга, чөнки безгә өметләр баглап монда җибәрүче һәм безнең монда катнашуыбызга басым ясаучы дип әйтик инде. Беренче чиратта алар булды. Финалга үткән командалар җиңүче исеме өчен көрәшәчәк. Бүләккә 100 мең һәм грамоталар каралган. Дина Нәҗметдинова, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары. Шагыйрь, әдәбият тәнкыйтьчесе, драматург, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык шагыйре Ринат Харис һәм Чуаш Республикасының танылган халык шагыйре, Татарстан һәм Чуаш Республикаларының мәдәният хезмәткәре, тәрҗемәче һәм журналист, язучы Валерий Владимирович Тургай, ике халык вәкиле, халыклар арасында дуслык күперен салучы шәхесләр. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Ямле буш ай ахырында Кыяш кары яктырак, Силби Чуаш авылында карда эре яхшырак. Татарстан Республикасының халыклар дуслыгы йортында Татарстан мәдәният министрлыгы һәм буа якташлык җәмгыяте катнашында бик матур кичә узды. Дуслык кичәсе. Әлеге очрашу кичәсенә бөек татар шагыйре Хади Такташ шигырендәге юллар бик тәңгәл киләдер. Нинди охшаганбыз, ничек охшаганбыз. Бер туганнар дисәң, мин бер татар улы, ә син күрше Чуаш халкыннан. Ике республиканың да танылган шәхесләре, халык шагыйрьләре, ут күршеләр, татар Чуаш халкының бөек уллары Ринат Харис белән Валерий Тургай иҗатына багышланган кичә дуслыкның ныклыгын чагылдырган ихлас чара буларак үтте. Халыкның теге яки бу чоры нәрсә белән билгеләнә? Аның күренекле шәхесләре белән. Әйтик, бүген татар шигърияте, әдәбияты үз арабызда яшәүче Ринат Харис дәвре дип әйтергә, чоры дип әйтергә мөмкин булса, Чуаш халкында, менә безнең республикада, безнең халкыбызда бу урынны Ринат Харис алып торса, Чуашстанда ул Валерий Тургай. Ул Чуаш халкының яраткан шагыйре генә түгел, ул Чуаш халкының трибуны, ул аның тәнкыйтьчесе. Ул Чуаш дөньясындагы, Чуаш республикасындагы сәяси процессларда да, әдәби процессларда да актив катнашучы Чуаш халкының авазы дип әйтергә мөмкин. Һәм шунысы кызыклы, бу ике шәхес инде күп еллар дәврендә бергә аралашып яшиләр, бергә иҗат итәләр. Валерий Тургайның әсәрләрен татар теленә Ринат Харис тәрҗемә иткән, Ринат Харисның әсәрләрен чуаш теленә Валерий Тургай тәрҗемә иткән. Дуслык дигән төшенчә ул бергә яшәү рәвеше. Менә бу яшәү рәвешен бер рухи дулкында, бер дәврдә яшәү рәвешен ике халык шагыйре тәэмин итә икән. Biz indi үз чиратыбызда бу очрашуны оештыруны бик кирәкле гамәл дип таптык. Кунакчылык татар халкына тирән хас сыйфат. Шулай ук
Чуваш халкына да шулай ук. Безнең бүгенге очрашуыбыз ул бер яктан булырга тиешле очрашу. Икенче яктан ул ничектер менә бу ике шәхес Ринат Харис белән Валерий Тургай, алар символлары һәрбер халыкның. Шуңа күрә аларның бергә дус булып яшәүләре тамырлары халыкның дуслыгында. Халык та шулай гомер буе бергә яшиләр, дус булып. Бер баян Татарстан халыксын дуслыгын җүрдәнде. Без бүген Татарстан Республикасы халыклар дуслыгы йорты оештырган матур кичәдә катнашабыз. Сәбәпчеләре халык шагыйрьләре Валерий Тургай һәм Ринат Харис. Кичәдә татар һәм чуаш телендә шигырьләр һәм җырлар яңгырый. Әлеге чара ике халыкның дуслыгын ныгытуда зур роль уйнавына шигебез юк. Не җирпле дигән мероприятие дизежуклат приберзекна. Әйе, дуслык дип бик күп сөйләргә була, әмма сүз гамәлләр белән беркетелергә тиеш. Аларның иҗат дуслыгы дистә еллар белән сыналган. Чуваш Республикасы белән безнең мөнәсәбәтләр елдан-ел арта бара. Менә әле генә без үткәрдек Казан һәм Сурский рубеж дигән 80 еллыкка багышланган бик зур чара. Ул 8 районда булган иде. 8 концерт, 4 концерт Чувашия ягында, 4 концерт безнең ягында. Һәм менә бу коллаборация, бу синтез, чөнки бөтен концертлар алар 50% Чувашия ансамбльләре иде, 50% без. Һәм ул мәдәният өчен мәдәниятне үстерү өчен бик мөһим. Август айында Уяв дигән Чуваш бәйрәмне Алла бирсә без уздырабыз Әлки районында. Һәм мин уйлыйм, һәм безнең мөнәсәбәтләр мәдәният үсеше алга таба барачак. Идел буе халыклары үзара тыгыз бәйләнешләр нәтиҗәсендә тел, мәдәният һәм башка өлкәләрдә бер-берсенә йогынты ясап, күркәм тормыш итәләр. Аларның киләчәккә омтылышлары, язмышлары, уй-хыяллары да бер-берсенә охшаган кебек. Кичәдә Татарстан һәм Чувашия республикаларының танылган шәхесләре, җырчылар, балалар коллективлары катнашты. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Иqtisadi sanksiyalar ilk-үләм экологик проектларны гамәлгә ашыруга ничек йогынты ясады? Апрель-май айларында республикада язгы санитар чистарту 2 айлыгының якынча йомгакларын инде. Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфиры шушы һәм әйләнә-тирә мөхитне саклауның башка мөһим темаларына багышланды. Росприроднадзорның Идел-Чулман төбәге рай идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров радио тыңлаучыларның экологик мәсьәләләргә кагылышлы сорауларына җавап та бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Фаяз Фәнилевич, хәерле иртә. Хәерле иртә. Санитар экологик 2 айлыкка якынча нинди йомгак ясар идегез? Санитар 2 айлыкның координаторы булып республикада экология министрлыгы тора. Барлык ведомстволарда актив рәвештә катнаштылар. Административ закон бузу очраклары да билгеле булды инде. Бүгенге вазгыятькә карап инде без административ җаваплылыкка тартмыйбыз, ләкин һәр закон бузу очрагында тиешле срокларда инде. Иң беренче срок инде бу безнең республика күләмендә 9 май иде. 9 майга хәтле һәр закон бузу очрагы юкка чыгарылырга тиеш, территориялар тәртипкә салынырга тиеш. Экологик санитар 2 айлык кысаларында күп өмәләр, субботниклар, средниклар үткәрелде. Монда инде безнең идарәдә актив рәвештә катнашты. Бу Сад памяти, чиста урманнар акциясы менә Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан үткәрелде инде. Без анда безнең идарә ел сайын актив рәвештә катнашып килә. Менә узган атнада гына безнең идарә белән башкарма комитеты, Казан шәһәрен башкарма комитеты белән һәм шулай Сбербанк белән берлектә инде без Казан су елгасы буенда да өмә үткәрдек. Казан су елгасына балыклар җибәрдек. Илкүләм проектларны гамәлгә ашыруга иqtisadi санкциялар йогынты ясамадымы? Программаларга әлегә зыяны юк. Бөтен программалар республика күләмендә үтәлеп килә. Ләкин инде менә бүгенге көндә безнең күзәтчелек органнарында, башкарма комитетларында, министрлык ведомстволарында, гомумән хөкүмәтнең бурычы менә шушы безнең сәнәгать предприятияларын экономикасын ныгыту. Шуңа күрә инде 10 мартта Россия хөкүмәтенең 336
карары кабул ителде. Монда инде закон бузуу очраклары булганда, әйләнә тирә мөхиткә зыян килмәгәндә инде административ җаваплылыкка тарту тыела. Без инде әлбәттә моны хуплыйбыз. Анда бит инде кайбер предприятие ниндидер кагазын тапшырмаган, отчетын тапшырмаган булса инде, монда инде әлбәттә административ җаваплылыкка тартылмый. Әйләнә тирә мөхиткә зыян килгәндә, монда прокуратура белән берлектә эш алып барыла. Бары тик прокуратура белән килешенеп кенә предприятиелар административ җаваплылыкка тартылалар. Экология һәр кемнең эше бөтен Россия конкурсы кайчан башлана? Шартлары нинди? Конкурсның төп максаты инде менә шы үсеп килүче буынны экологик сорауларга, экологик мәсьәләләргә җәлеп итәргә, аларга аңлату максаты тора иде. Республика Россия күләмендә 8000-дән артык эш җибәрелде конкурсның комиссиясына инде. Безнең Татарстан Республикасы ин актив регионнарның берсе булып, 200-дән артык эш җибәреп, Россия күләмендә беренче бишлеккә эләкте инде бу нәтиҗәләр буенча. Монда инде безнең районнарыбызның, республика районнарының мәктәпләренә, укучыларына, укытучыларына, гаиләләргә Росприроднадзор тарафыннан бүләкләр, монда инде айфоннар да, планшетлар да һәм башка төрле зур бүләкләр бирелде. Быел да бу конкурс 1 марттан старт алды. Монда инде мин район җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, мәктәп директорларына, укытучыларга һәм укучыларга менә мөрәҗәгать итеп итәсем килә инде актив рәвештә бу конкурсларда катнашырга, бу конкурста республика данын якларга. Халык контроленә кергән мөрәҗәгатьләр ничек хәл ителә? Менә безнең идарәгә инде 120-дән артык быел гына мөрәҗәгать килде. Бу инде күбрәк һава атмосфераны пычрату буенча, сулы пычраткыч мәгъдәләр белән инде сулар агызып, сулыкларны пычрату һәм инде төп сорауларның берсе калдыклар, чүплекләр барлыкка килү. Монда инде бу системада актив рәвештә безнең идарә һәм экология министрлыгы гомумән алганда экологик мәсьәләләр буенча ел сайын 1000-дән артык мөрәҗәгать килә бу юнәлештә инде. Идел елгасын сауыктыру федераль программасы буенча быел нәрсәләр эшләү күздә тотыла? Ул инде безнең экология илкүләм проекцияларында башкарыла. Монда Татарстан Республикасы инактив регионнарның берсе буларак чистарту кырмаларын реконструкциялау эшләренә, шулай ук чистарту кырмаларын реконструкциялау буенча күп проектлар республика тарафыннан тәкъдим ителде. Аның инде күп мәсьәләләр инде үтәлде. Мисал өчен инде иң зур проектларның берсе Казан шәһәрен чистарту кырмаларын реконструкциялау, шулай безнең Зәй районында, Минзәлә районында һәм башка районнарда да, Питрәч районында чистарту кырмалары реконструкция үткәрелде, яки яңалары төзелде инде. Шулай ук менә шушы илкүләм проекцияларында безнең Иловые поляны рекультивациялау буенча Россия күләмендә иң зур проект булып санала инде. Безнең Татарстан пилот буларак беренчеләрдән булып шушы юнәлештәге бу эшкә кереште. Фаяз Фәнилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Росприроднадзорның Идел-Чулман төбәге идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.